Юк та юк, мин теге Майдандагы җырларны куйган идем. Әйтәм, кая авторский права жалоба? Карасам, бер сафка тезелеп чыкканнар. Әй, анда бер кызык нәрсә дә булмады инде, шуны әйтәсе килә. Бер күңелле бер җыр булса. Бик ис китмәде анда әллә нәрсә. Менә күрдегезме, ничек күңелле. Тыныч. Менә полюс диләр бит урысча, мәсәлән. Ике полюс. Бер ягыннан шәһәр, анда бер вакытта кеше, мәсәлән, бер кешедән бер кеше туя менә. Ни инде, калабалык диләр төркләр. Кеше күп булгач. Ә кемдер авылга китә, авылда кеше аз. Инде бик шул икенче яктан да азапланалар менә. Бәрібір ничектер авылда бер нәрсә шул теге. Менә күрдегезме, мәсәлән, ой, нәрсә дип, итальянская комедия. А, Укрощение строптивого. Ул барып чыкты бер бер авылыннан бүтән авылгамы, каяндыр бер клубка, анда очрашалар. Мәсәлән, тагы алыгыз ни, крокодил по прозвищу Данди по прозвищу Крокодил дигән, мәсәлән, тагы кемнәр. Шуны әйтәсе килә. Алар бит ничектер Австралиядә халык бик күп түгел, ә ничектер очрашалар. Кинода дип, шулай дип әйтерсез. Ну, шуңа карамастан бит барыбер менә бар. Җыйналалар ничектер кешеләр. Авылда да. Бездә кызганычка каршы андый нәрсә юк. Авылда һәркайсы өендә утыра, телевизор карап, берәр чыгасы килми. Менә элек теге кино күрсәтәләр и клубта. Анда шул кинога дип кеше бара. Ә шул менә кеше арасында кино карау күңелле. Менә беләсезме, мәсәлән, менә интернеттан кереп карарга була бер киноны. Бик алай кызыксынмыйсың. Ә менә телевизорда күрсәтәләр. Ул теге нәрсә җәмәгать белән карыйсың, мәсәлән, бер кеше карый, син дә карый. Шул ничектер ничек күңелле ул. Менә белмим, кемгә ничек тоела. Мин үзем элекке киномеханик буларак әйтәсе килә, ул кеше арасында күңелле анда карарга. Син дә, мәсәлән, инде телевизор каршысында утырсаң да, барыбер күңелле. Ә ул теге урысча әйтмешли, по записи карыйсың кино. Алар ничектер ни тыелмый бик күңел, күңелгә ятмый нигәдер. Кемгә ничек инде шуны әйтәсе килә. Менә шуны тик мөһим инде фикерне әйтәсе килә. Авылларда халык азаеп бара. Анда инде юк шундый менә ничектер бер-берсен кеше теге сагынган дип. Менә мәсәлән мин бер вакытта минем нәрсә була ул двоюродный племянникмы авылда бер вакытта шуңа әйткән идем әйтәм. Ә син нигә әйтәм, менә мәчеткә йөрмисең анда авылда. Нишләп әйтәм, анда сөйләшәсең кешеләр белән, күңел ачасың. Я, алар ди болай да мине туйдырдылар ди. Ә беләсезме, авылда ничектер урысча әйтмешли, угрюмое настроение. Бер алар менә җыйналып мәсәлән, матурласа бер урамны чистартып, күңел ачып шунда эшләсәләр, берәүне утырып кереп чәй эчсәләр, сөйләшсәләр. Юк, кызганычка каршы, хәзер андый нәрсә юк инде. Коммунистлар бит вакытында ни субботниклар дип уздырган. Ул бит урысча әйтмешли, ни потенциал көчле анда тәрбияләргә потенциал. Шуңа күрә, мәсәлән, җыеналар да кешеләр көлешеп, шаяртып, ничектер күңел ачып бергә эшлиләр алар. Ә менә авылда кызганычка каршы хәзер инде бөтен җәмәгать белән эшләргә эшләр калмады. Һәркайсы үзенең йортында чокыланып ята шунда. Хатта бер-берсен ни нәрсә инде яңалыклар юк, нәрсә турында сөйләшергә белмиләр. Әгәр дә алар бер күп кеше җыйналса, анда барыбер күңелле булыр. Менә мәсәлән, бәйрәмнәрдә буладыр элек шулай. Җыйналалар. Юк, барыбер кешедән тора үзе. Бер вакытта сөйләдем бит мин, әллә урыс телендә сөйләдем. Авыл турында мин әйтәм, менә мәсәлән, чыршыны клуб эченә куялар. Ә ник аны куймаска? Ник аны э, мәдәният йортының каршысына куймаска, мәсәлән, декабрь аенда, шунда чыршы янында, мәсәлән, су агызып теге ни э, ледовый каток ясап, шунда, мәсәлән, э, гирляндалар элеп, музыка җибәреп, шунда киләләр дә кич белән мәктәптә укыган кешеләр кил белән ни коньки белән шуалар, мәсәлән, әйе. Шуннан соң тагы нәрсә? Урамда, урамда мин әйтәм, гирляндалар копеек торалар, алып урамда элеп куйсалар кич белән, э, шул теге шуннан музыка килеп торса, аны беләсезме, кеше ничектер урамга чыгып, үзәк урамда йөреп, тегендә монда барыбер йөриләр кайсы вакытта. Кич белән чыгырлар и шунда тегендә монда йөрсә дә күңелле булар. Менә мәсәлән бу нидә елга янында бит әйтәсем килә. Анда музыка, кеше йөри, үзеннән үзе күңел ачыла. Авылда мәсәлән шундый кызык бар. Әгәр дә кеше кич белән уйласа, менә әйләнеп, күңел ачып йөрим дисә, кайсылары карый, бу нишләп йөри икән? Бу нишләп йөри? Кемгә барамы? Нәрсә? Анда бит кеше кеше белән бик кызыксына. Кайсы вакытта ни бик шатландырмый да инде шул менә кызыксындырган шул. Нәрсә дип күбесе нишләп йөри икән бу уйлыйлар менә. Менә күрдегезме? Булмаган ни килеп чыкты менә. Һа, вот. Татарда әйтәләр бит, кеше кешегә дару ди. Менә кешене эче поша, берүзе кала, төрле нәрсә була. Гаиләсендә ызгышмы, ул шунда нәрсә аның белән нитеп әйтешеп, кырылышып утырырга тиешме? Ул шунда чыгып китә, мәсәлән, урамда йөри, берсе-берсе күрә, э, әзрәк эчен бушатып сөйли, шулай әйтәсе килә. Менә бүген бардым мин шул майданга, шул якта йөрим. Халык бик ни, Сөйләшәсе килми, беләсезме? Аңладым мин. Сөйләшәсе килмиләр. Бик исләр китмәде халыкның. Яри әнә шул дусымны бер э, дус дим инде. Күрше, элекке мин күрше шул яңа квартирага күчтеләр, шунда шуны очраткан идем. Шуннан соң аның белән әзрәк сөйләшеп, инде нигә елгага барып, шунда су кереп, күңел ачылып, ул өенә чакырды, шул кофе эчәбез дип алып китте. Анда сөйләшеп утырдык. Ә болай ни хәтле кеше күрдем, ә, кеше бик сөйләшми. Бәйрәм, ә, бәйрәм сизелми, кызганычка каршы. Менә шул теге Гагауз авылын әйтәм, 10 мең кеше, алар шул бәйрәмгә дип кайталар 2-3 көнгә. Әллә кайдан килә, чит илләрдән киләләр. Хатта теге Кишиневтан, бүтән шәһәрләрдән, Одессадан, кайсы яклардан киләләр. Шунда күңел ачып, төн буена музыка тыңлап, биеп, нитеп күңел ачалар, кем булса да. Ә бездә андый нәрсә юк. Аңламыйм, әллә менә монда хәзер инде тыйдылар бит, э, хәмер эчемлекләр сатмыйлар, шуңа күрә бәлки кеше күңел ача алмый инде. Болай хәмерсез, эчемлексез күңел ача алмый ул. Шуңа күрә бәлки булгандыр шундый атмосфера. Мин карадым, менә аптырап тордым, мин әйтәм, кеше ниндидер урысча әйтмешли, угрюмый алар ничектер. Бәлки менә хәзер теге ризыклар, нәрсәләр, товарлар хакы үсеп бара. Тагы нәрсә, бәлки кеше шуны ни, көне бик җылы булды. Ни, кояш булмаса да, э, шул анардан булмас инде. Ни, һава торышыннан булмас. Ә үзеннән үзе менә мәсәлән, әллә кешенең борчылып йөри хәзер менә хезмәт хакы җитми. Мәсәлән, бөтен товарлар хакы үсеп бара. Шунардан әллә кеше борчылып, бик э, ачык күңел ачмый, күңел ачып йөрмәде. Шуны әйтәм, шул бәлки шул да сәбәптер инде. Менә икенче видеода шул бик күңелле булып чыкмады инде. Яри, бүтән темаларга бәлки күңеллерәк булыр. Бәйрәм минемчә бик 100% уңды дип әйтергә ярамый. Барыбер бәйрәм, бәйрәм, ә урысча әйтмешли праздник празднику рознь. Бәлки киләчәктә икенче булыр. Үзегез аңлап торасыз инде нинди вакытлар, бәлки шул шулның нәтиҗәседер инде менә үзегез белеп торасыз. Әле берсе бит буш кәгазь тотып торган, килеп сораганнар бу нәрсә? Ә нәрсә язырга анда болай да аңлап була. Шул шикелле үзегез аңлап торасыз инде тормыш хәзер ничек үзгәреп ята, шуңа күрә бәлки. Сау булыгыз.